Чаллы шәһәренең Чаллыяр мәчетенең имамы Илдар хәзрәт, аңа сүз бирәбез. Илдар хәзрәт Зияров, рәхим итегез, аның шушы бу мәҗлеснең максатын һәм нәрсәне үз эченә ала, ул сезгә аңлатып китер иншалла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Инде Аллаһның рәхмәте белән безгә бүген җыелырга насыйп булды. Инде без шушы мәҗлесне башлап җибәрдек. Коръән Коръән укып, Аллаһтан сүзләре белән. Һәм инде ни өчен без җыелдык? Безнең инде Аллаһның рәхмәте белән Җәмигъ мәчете күтәрелеп килә. Сез аны күрәсез инде. Һәм күп кешенең соравы була, ә нәрсә анда була? Намаз залы һәрвакыт аңлашыла. Анда инде төрле проектлар бар, төрле проект, проектның төрле этаплары булган. Һәм без инде катнаша-катнаша аны дингә якынрак һәм дингә күбрәк файда китерә торган проектка әйләндерү өстендә эшләдек. Хәзер инде шул проект тормышка ашырылып килә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен сезнең инде бөтенегезнең ишеткәнегез бар, хак сүзләре. Мин сезнең халәтегезне үзгәртмәм, сез үзегез үзегезнең халәтегезне үзгәрткәнчә кадәр. Кайчан төзелеп бетәчәк безнең мәчет, сорыйлар кайчан. Кайчан без әзер булачакбыз, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, шул вакытта ул мәчет ишекләрен ачачак. Кайчан без әзер булачакбыз. Күрәсезме, ул мәчет нинди зур? Без монда әле күпме генә. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән, әлбәттә, хатын-кызлар укулар монда инде тора-бара Җәмигъ мәчетендә уку бар круглосуточныйга әйләнер дер инде. Безнең хатын-кызларга урын җитми башлады дип әйтергә була. Бер-ике елга җитә, шуннан җитми. Ләкин ир-атларга әле күп эшләргә кирәк аның өстендә. Һәм намазларда тулып торсалар, Аллаһ Тәгалә күрүче, белүче, алдан бер мизгелгә дә алдарак бу вакыйга барлыкка килмәячәк. Кайчан ул барлыкка килә, кайчан без әзер ул мәчетне тутырырга. Һәм ул мәчеттә, әлбәттә, намаз заллары була, һәм, әлбәттә, Инде тизрәк бара уку йортларны төзү эшләре, чөнки аңарга безнең кешеләр дә әзер. Шуннан кала, ул гына әз була, элек менә ничек яшәгәннәр. Без әле ул культура бездә ул юк, яшәү рәвеше юк. Безнең татар бабаларыбыз, татар дип без үзебез, без дә татар инде, бабалары безнең бабаларыбыз динне ничек тотканнар. Хәр сорау булса, алар кая барганнар? Иң беренче кыска мәчеткә барабыз, ара биш вакыт намазга иң яхшы булган очракта. Ә безнең бабаларыбыз мәчет белән бәйләгәннәр күңелләрен. Кайчан без күңелләребез белән мәчеткә бәйле булабыз, шул вакытта мәчет ишекләрен ачар. Күңел белән. Ул турыда хәдистә Аллаһ Тәгалә илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисе дә бар. Җиде кешенең берсе, кем Аллаһ Тәгаләнең каршысында күләгәсендә булачак, кыямәт көнендә, шул кешеләрнең берсе яшьтән үзенең Үзенең йөрәген, йөрәген дип әйтергә кирәк, бәйләгән мәчет белән. Нәрсә генә эшләсә дә, ул иң беренче уйлый мәчеткә бару турында. Мәчет аның күңелендә, Аллаһ Тәгалә күңелендә. Шуңа күрә, әгәр дә без бөтен эшебезне бәйләсәк мәчеткә, мәчет тирәсендә булса, мәхәллә булып яшәргә өйрәнсәк, шул вакытта Аллаһ Тәгалә безгә юлларын ачар, зуррак мәчетләрдә бетереп чыгарга. Безгә Аллаһ Тәгалә зур биргән, иң күркәм җирне биргән, Чаллыдагы иң күркәм җирне. Аны тутырырга кирәк. Кайчан безнең башыбызда планнар була, кайчан без үзебезне күрә башлыйбыз шул мәчеттә укып утырганнарыбызны, ниндидер җыелышлар үткәргәнебезне, шул вакытта Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы белән ул мәчет инде ачылып китәчәк. Шул вакытта акчалар да каяндыр барлыкка киләчәк. Ничек тутырырга? Ул инде дини булмаган әйберләр анда элек анда бар ресторанда проектта зур гына, ләкин аның урынына безнең икенче проект проектка кертелде хәзер. Бу эшне инде киң рәвештә алып барыр өчен, күрәсең, бу инде санап чыгу минем максатка керми, күрәсең, нинди төрле юнәлешләрдә эшләрне алып барырга була. Алар бер яктан диннән башланып китә һәм тарала җәмгыятькә. Безнең бу үзәк булырга тиеш, анда бу үзәктән Җәмгыятьнең төрле җырларына юллар һәм мәчеттән ул юнәлештә һәм киресенчә шундан ышанабыз мәчеткә дә кешеләр килер дип. Аларның бөтенесе сөйләнми, шуларның берсе ул безнең инде гаилә үзәге булырга тиеш, чөнки ни өчен гаилә үзәге, ни өчен без бүген җыелдык? Чөнки әгәр дә безнең менә без Аллаһның рәхмәте белән диндә гаиләләребез нинди? Әгәр дә безнең балаларыбыз диндә булмасалар, безнең буын белән дин бетерергә дә мөмкин. Шуңа күрә нинди гаилә, гаиләдән тора безнең киләчәгебез. Безнең монда корыстный интерес дип әйтергә кирәк. Чөнки әгәр дә безнең балаларыбыз диндә булмаса, безгә мәчеткә йөрергә дә мөмкинчелек калмаска мөмкин картлык көннәребездә. Чөнки аны тотучы кешеләр юкка чыгарга мөмкин. Шуңа күрә гаилә ул һәр җәмгыятьнең нигезе. Һәм инде Аллаһ Тәгаләнең ул хикмәте. Шуңа күрә без җыелдык бүген гаилә үзәген әле безгә төзи башларга, әле башларга. Аның иң беренче башына без фикер алышу. Фикер алышу исламда гаиләне төзүдә нинди проблемалар бар? Тәрбиядә нинди сораулар, проблемалар, сораулар, кыенлыклар бар? Шул турыда фикер алышу. Бер вариант бар, мәчеттә нинди киң таралган ул вәгазь, өнәс, вәгазь сөйләү. Ләкин вәгазь сөйләүдә ул аның бар җитмәгән яклары да, обратный реакция дигән әйбер юк. Без кешенең фикерен белмәскә мөмкин, гел бер әйбер беләбез. Бигрәк тә хатын-кызларның фикере җитеп бетми, дип әйтергә кирәк. Һәм инде диндә ул яшерен батырын түгел, ир-ат сөйли ир-ат өчен, ир-ат соравына җавап бирә һәм инде әкрен генә булса, дин әйтеп булмый, диннән чыга дип алар. Ләкин барыбер дә әзрәк кенә бар шундый хатын-кызларның хокукларын киметү ягында ир-атларныкын күп күп әзрәк аның өстендә күрә башлау, чөнки бар классовый интерес дигән әйбер бар. Әгәр дә минем сынлаучыларым ир-атлар икән, мин сөйлим инде күбрәк барыбер дә ир-атларның хаклары турында. Ә хатын-кызлар үзләренең хаклары турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында хатын-кызлар оялып тормаганнар, чөнки оялырга бу очракта кирәк түгел, үзеңнең хакыңны Аллаһ Тәгалә каршы, Аллаһ Тәгалә сиңа биргән хакны яклау. Алар сораулар биргәннәр галимнәргә. Галимнәр җавап биргәннәр. Һәм шул вакытта ул золотой век ислама, алтын вакыты булган. Кайчан кешеләр биргәннәр сораулар, галимнәр уйлаганнар, ничек бу сорауга җавап бирергә. Һәм шул безне динебезне алга этәргән. Безнең максат, әлбәттә, без иҗтихад кылырга җыенмыйбыз. Без үзенең максат динне ничектер дөрестә, дөрес диндә тормышта куллану. Шуларның берсе безнең бүгенге гаилә. Һәм ул формат безнең нинди? Фикер алышу. Ул тыңлап утыру гына түгел. Тыңлап утырганда нәрсә сезгә аңлашылмый икән, маңгайга язып куярга сорауны. Аннан соң сорау өлешенә күчкәч сорау бирергә. Ләкин сорау фикер алышуның куркыныч ягы нинди бар? Күп вакытта диндә очрашырга туры, мин үземә дә шулай утыртып сөйләгәннәре бар, шулай мин сиңа хәзер хаклыкны ачам дип. Минем фикерем шундый, һәм әгәр дә сез минем фикерне кабул итмәсәгез, мин һаман сезне шул фикерне сөйлим дә сөйлим, сөйлим дә сөйлим. Һәр, һәр кешенең үз фикере булырга мөмкин. Шуңа күрә сез үзегезнең фикерегезне җиткерсәгез, җитте. Ә андый максат куярга кирәк түгел, монда без килгән кешеләрне үзегезнең якка аударып кайтып китәргә. Аудара алмасагыз, бетте, бу җыелыш хәерле булмады. Монда фикерне җиткерергә генә кирәк. Без монда сөйләячәкбез кыскача Кыскача бер һәр кеше 10 минут. Һәм хәзердән 10 минут чыгыш икән, сорау инде булырга тиеш, бер минуттан да артык булмаска тиеш. Шуңа күрә һәм ул инде сорау сорау өчен түгел, үзегезгә ниндидер сорауны ачыклар өчен бирелә. Менә бу формат әле бездә ул инде киң таралмаган. Ләкин ул бик кирәк, чөнки сез бардыгыз, авылга кайттыгыз, мисал өчен, туган якларыгызга. Туганнарыгыз җыелды. Сезгә аңлатырга кирәк динне. Сорый кеше алдында чыгып сөйлә. Сораулар бирергә кирәк. Сорау биргәнгә җавап бирә белергә кирәк. Аның өчен кирәк тәҗрибә. Менә шул тәҗрибәне туплар өчен иманлы кешеләр бергә җыеп, бу үзенә күрә практика. Динне аңлатырга, үзең аңламаган сорауларга, имамнар өчен шулай ук практика. Сорау бирә белү шулай ук мөһим. Бүтән дин кешеләре алдында чыгыш ул җиңел түгел. Алар сораулар бирә, аларга җавап бирергә кирәк. Һәм алар чыгыш ясаганда сорау бирә белергә кирәк. Диннәре турында. Һәм инде мин озакка сузмыйча әйтәм, ул кайчан. Менә безнең бар, мисал өчен, Безнең шундый зал булачак, Аллаһның рәхмәте белән. Яңа мәчеттә ул инде иң әзер өлеше аның. Бу намаз залының астында һәм Аллаһның рәхмәте белән менә бездә кешеләр җыела, шундый залларда Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен җыелып утырып, төрле дини темаларга лекцияләр тыңларга, вәгазьләр тыңларга. Һәм күрәсең, алар анда утыралар, язып та, кул күтәреп сорыйлар да, андыйларны сез күргәнегез бар. Сорау бирә. Сорау бирәсе булса, кеше әйбәтрәк әзерләнеп керә, сорау бирә торган җиргә. Корал булырга тиеш. Һәм инде мисал итеп китерә кирәк, сорау һәм җавап ничек? Ул нинди шундый культура? Булган безнең иң зур галимнәребезнең берсе Муса Бигиев. Ул Коран хафиз, хәтта ваххабитларның да бар Коран хафизларының цепочкасында ул случайно Муса Бигиев утыра анда теге иснадында. Аның бер укытучылары кайсы берләрен кызык шун. Ул кая гына барып кысылмаган. Аны ул Иранда бер-ике ел яшәгән. Бездә шиитләр болай, шиитләр болай әйтергә яраталар. Ләкин ул әйтмәгән, ул галим кеше буларак нәрсә яшәгән, бер-ике еллап ул яшәгән Иранда. Йөргән мәчетләренә караган, катнашкан шундый ниләрдә инде, диспутларда дип әйтергә кирәк инде. Һәм шуннан соң гына ул язган китап. Мин хәтерләмим, шундый 20 сорау мисал өчен шиитләргә. Ул теге әйтмәгән сез начар дип. Ул әйткән, җавап бирегез әле минем сорауга шулай 20. Һәм алар аңарга җавап биргәннәр, алар муфти кебек шундый зур галимнәре җавап биргәннәр. Хәзерге көнгә кадәр дә Төркиядә бастырып чыгардылар Муса Бигиевны шул 20 сорау шиитларга. Шиитлар һаман шул әле үлгән бит инде күптән. Шуңа күрә хәзер дә тырыша-тырыша җавап биреп утыралар. Чөнки менә бу культура шундый. Сорау бирү, сорауга җавап бирү. Шундый культурага без өйрәнсәк, безнең динебез күпкә киңрәк була. Чөнки безгә күп вакытта кешеләр сораулар бирәләр, без аларга җавап бирә белмибез. Шуңа күрә безнең өчен дә бу тренировка үзенә күрә. Ә сезгә тренировка башны эшләтергә, ишетмәгән җирләрне күпертебрәк күрсәтергә һәм без аларга Аллаһ рәхмәте белән бергә-бергә сораулар эзләрбез. Шуңа күрә инде шуның белән аңлашыла дип сораулар юк формат буенча. Монда инде безнең чыгыш булачак һәм чыгышка сораулар булачак Аллаһ рәхмәте белән. Һәм безнең максат өйрәнү, төрле проблемаларны күтәреп чыгарга һәм алар турында. Бүген безнең тема, үзегез аңлыйсыз, гаилә турында тематик. Шуңа күрә